Балалар бакчаларында хезмәт куючы тәрбиячеләр өчен һөнәри осталык бәйгесенең муниципаль этабы финалга үткән һәр тәрбияче өчен генә түгел, бөтен коллектив өчен дә сынау булып тора. Порядок буенча беренче бәйге безнең балалар белән эшчәнлек булса, икенчесе самоанализ шушы эшчәнлеккә һәм инде менә бу елдан яңа бер төрле конкурс, ансы инде безнең әти-әниләр белән мероприятие үткәрү. Ел тәрбиячесе конкурсы тәрбиячеләрнең профессиональ осталыкларын арттырырга ярдәм итә. Аларның шушы конкурсларда катнашып, үзләрендәге уверенностьны арттыру, киләчәктәге перспективаларын үстерү өчен бик файдалы. Альбина Карамулина яшь педагог булса да, һөнәр бәйгеләреннән бер дә курыкмый. Бүген дә ул үзенең эш тәҗрибәсе белән уртаклашырга, яңа күнекмәләргә ия булырга, һөнәрдәшләренең яңа эш алымнарын күрергә килгән. Ел тәрбиячесе конкурсында мин икенче тапкыр катнашам. Миңа әзерлегем ошады һәм дә инде дәрестә балалар катнашкач, дәресемнең максатларыма мин ирештем. Балалар бакчасының мөдире, методисты һәм дә инде хезмәттәшләре миңа шушы конкурста катнашырга ярдәм иттеләр. Быел бәйгенең бер шарты буларак тәрбиячеләр ата-аналар белән эш тәҗрибәсе, аларда кулланылган кызыклы алымнар белән уртаклаштылар. Үзләренең яраткан тәрбиячеләренә ярдәм йөзеннән әниләр дә күп килгән иде. Минем кызымның тәрбиячесе бүген һөнәри бәйгедә катнаша. Бик күңелле, киеренке бәйге. Балалар үзләрен шулай ничек дип әйтим инде, җыелып тоталар, молодцы. Бу балалар бакчасының балалары да шул хәтлек безгә ярдәм итәләр. Күбәләк балалар бакчасында без инде менә әле беренче генә йөрсәк тә, бик кызыклы шушындый чараларда катнашабыз, конкурсларда катнашабыз, барсында да булмаса да инде катнашып торабыз, яхшы гына урыннар алабыз. Рәсем конкурсында катнаштык. Аннары Менделеев конкурсында, Менделеев Остапа Менделеева дигән конкурста катнашып, группабыз белән бик күп урыннар алдык. Без бүген шушындый матур бәйгегә җыелдык. Мин үземнең кызымның тәрбияче апасына ярдәм итәргә килдек. Без Миләшкә садигын бик нык яратып йөрибез. Безгә бик нык ошый. Мөслим балалар бакчаларында ел дәвамында күп төрле проектлар тормышка ашырыла. Аларның уңышы тәрбиячеләрнең иҗади эшләвенә, осталыгына да бик нык бәйле. Һөнәр бәйгеләре тәрбиячеләрдәге бу сыйфатларны тагын да үстерергә ярдәм итә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.